Кайчак мин үземне музей тамашачысы кебек хис итәм. Хәзер аңлатам ни өчен икәнен. Әйтик, музейда була бик тә кадерле, затлык, кыйммәте бәһасез экспонат. Әгәр дә аңа саксыз кагылсаң, ул ватылырга мөмкин. Бу студияга килгән кунаклар да нәкъ менә шушындый музей экспонатлары кебек. Кайчак мин аларның тирән җәрәхәтләренә кагылып, күңелләрнең иң төпкеленә яшеренгән серләрен ачып, рәнҗетермен дип куркам. Бүген кунакка килгән шәхесебез дә әнә шундыйларның берсе. Халкыбызның затлы улы. Ул публицист та, драматург да, язучы да, җәмәгать эшлеклесе дә. Татарстанның атказанган сәнгать эшлеклесе, Татарстанның халык язучысы, Габдулла Тукай исемендәге дәүләт премиясе лауреаты Рабит ага Батулла. Исәнмесез, мөхтәрәм тамашачыларыбыз? Исәнмесез, Рабит абый? Саулармысыз. Сезне үзебезнең студияда күрүебезгә бик шатбыз. Мин дә шат. Рәхмәт килгәнегез өчен. Мин инде музей экспонатлары дип чагыштырмасыз үпкәләмәгәнсездер дип уйлыйм. Юк, без музей булмый инде. Музейга утыртып кына куясы калды инде безне хәзер. Мин әйтергә теләгән фикерем, чыннан да сез халкыбызның затлы шәхесләре, алар инде гомумән бармак белән генә санарлык кадерләп, саклап, без сезгә бик зур хөрмәт белән карыйбыз, тамашачыларыбыз да минем белән килешәләрдер дип уйлыйм. Гадәттә тапшыруыбызның башында мин инде балачак сәяхәттән башлыйм. Әйтәләр, гомер узган саен балачак ешрак искә төшә диләр. Онытылмыймы? Менә бит хәтер китә диләр. Киресенчә, менә бу балачак ничек искә төшәсен, ул хәтер киткәчтен. Хәтер Аллага шөкер. Әлхәмдулилlah. Мин балачагыма төшкә керә. Без берничә авылда яшәдек. Минем әтияне укытучы булып эшләделәр, аларга күчереп җөртелделәр инде. Мәсәлән, Олыжы дигән авылда мин туганмын инде. Үземнең төп нигездә әтинең җырты, әбинең җырты чыкмай авылы. Мин үземне чыкмай авылы дип йөртәм, ләкин ул документта түбән Олыжыда туган мин. Мин алар кешесе дә. Алар без мине үзләренеке саный. Мин аңа каршы түгел. Сез менә шушы сугыш чоры балалары, әтигез яни турасылык җәлсен, әтигез мәгән сугышта катнашкандыр. Ул мин 2 яшьтә чакта алынган 39 елны 1 яшь әле ул вакытта миңа. Сугышка алынган булган. Нигә? Әле сугыш башланмаган әле. Армия башлана бит. Әти әсир төшеп 4 ел буена юкка чыгып, хәбәрсез югалып, инде аннан азат итәләр Совет гаскәрләре, кире кайта ул, кире кайткач та төрмәдә утырып чыкты. Халык душманы буларак. Халык шул инде теге әсирләрне шулай итәләр бит инде. Нинди задание алып кайттың сен аннан дип чакыралар, атна сайын әтине чакыралар кайбер оешмаларга. Улардан бик җавап кайтадыр, шуны хәтерлим. Анан башка авылга күчтек, Зишә башка Керәшен авылына күчтек. Аны бик хәтерлим инде. Менә анда мин 4 яшьтә чакта 8 яшькә хәтле яшәгәнмендер инде мин анда. Мин бөтен урамнарны, кайсы йортның кемдә яшәгәненә кадәр сөйләп бирә алам. Зишә башка кайтып килгәлим. Менә анда 3 урам иде. Һәрбер менә хәтерлим, хәзер дә хәтерлим, кемнең кайда яшәгәнен. Кешеләрне хәтерлим, үчеп дә ул аучы иде. Аның бу йортына керсәң, сәкедә кып-кызыл куян, туналган куян кып-кызыл була бит. Кролик аксыл була иде. Аучылар авылы, ашыктан коткарган урман аларны, аучылар авылы. Адам балык, аннан соң гүмбә, җиләк җимеш. Күрше авылда, минем авылда гүмбә ашамыйлар. Ачлыклыны да гүмбә ашамаганнар. Агуланып үлүдән куркып. Чөнки татар гүмбә танымый. Кызык дейме? Ике авыл арасы якын гына бит инде. Гүмбә танымый. Керәшендәр табигатькә якынрак бүтән гүмбәне кичкенәдән алар гүмбә танырга өйрәнә. Агуланмас өчен. Һәм гүмбәнең серләрен дә беләләр алар. Менә шул гүмбәләр анасын яшелчә. Керәшен авылында яшелчә күп. Татар авылында яшелчә юк. Ашамыйлар. Аның хикмәте дә бар. Ни өчен шулай дип? Ни өчен? Татар халкы дала халкы. Менә кызык ул бит.
Керәшен урманда күбрәк яши. Аннан соң теге керәшен шукынганда нинди бер привилегия бирелеп, аларга теге урманлы, сулы җирләр бирелгән. Шуннан килә. Мәсәлән, далада гөмбә юк, шомырт юк. Шомырт бәлешләре ашап үскән кеше инде мин. Аннан соң инде аптырап инде, минем әби бик дини кеше иде. Дишавашка күчкәч инде. Мин кичкенә генә бер дуңгыз баласын тоттым да, муенын кашыга җыклый ул теге. Мыр-мыр килеп ята. Шушыны әби күрде дә инде, кунакка килгән иде. Әби күрде дә мине пран-заран китереп алып кирип китте. 7 кат сабын белән, көл белән мунчада жудырды кулларны бит. Син дуңгыз сыйпап ятасың анда диме. Шундый хәлләр керәшеннәр. Аннан bir кашанда Роберт дигәннәр миңа бит. Роберт. Баш сузык аваз куя. Сталин. Спирт. Татар һәр вакыт тартык аваздан башланган сүзләргә алга сузык аваз куя. Менә Роберт мин. Роберт түгел. Әти дә әйтә белмидер. Роберт дип. Роберт диде. Мин шуңа күрәме үз асылыма кайттым. Роберт мин. Авылда да шулай дип йөртәләр. Менә керәшеннәр Нардуганны бик нык бәйрәм итәбез. Бик зур бәйрәм ул Нардуган. Ул дингә бәйле түгел. Ул гомум төрки бәйрәм. Аны керәшеннәрдә ныграк сакланып калган. Ул беләсеңме нәрсә? Ул Гайд парк. Гайд паркта теләсә нәрсә сөйлисең, сине гаеп итмиләр. Хөкүмәтне шул парктан тыш чыксаң, утыртырга мөмкин. Паркта сен үз теләгәнеңне әйтеп барасың Гайд паркта. Менә Нардуган турысын әйтә торган бәйрәм. Мәсәлән, килеп керәләр, гармуннар белән килеп керәләр. Өй бурынча йөриләр бит инде алар. Менә синең гаебеңне җырлыйлар. Җырт хуҗасының гаебен җырлыйлар. Кәҗә урлагансыңмы син, бер нәрсә тутылганмы син, синең сатира бу. Сатира театры бу. Җырлап биеп, шундан соң безгә менә хәтерлим. Bir şilek qaralып кирделәр. Bunlar Nardуганчылар. Танып булмый кем икәнен. Танытмыйлар алар. Шундан соң Мәкәрәмә минем әни. Мәкәрәмәттәй, бүген Нардуган дип әйтәләр, хак микән бу? Хак дигәнсең. Хак микәнме? Хак. Карны идән уртасына кактылар да чыгып киттеләр. Үзең хак дип әйттең бит. Менә сиңа кирәк булса. Шундай шаярулар. Менә сезне тыңлыйм да, бит. Сез үзегез тулы бер менә фольклор энциклопедия китабы кебек. Рабит абый, сез әйтегез, әти 4 елга югалды дидегез. Менә шушы 4 ел турында сөйләгез әле. Сез аны бит инде көткәнсездер дә, бәлкем инде өметтә өзелгән булгандыр. Әнигезнең кичерешләре турында. Ул яралан, әсәрлеккә төшкән. Әсәрлеккә төшкәндә бик аз сөйлидер иде, чөнки аңа сөйләргә ярамагандыр инде. Хикмәт нәрсәдә? Ул бер фрауга ул хезмәтче итеп куела. Тегендә фрауның ире сугышта үлгән. Аларның дуңгызларын карарга кирәк, аннан соң вино эшләргә кирәк, бакчасылык белән. Шуңа күрә татарларны күбрәк алалар, чөнки татарлар беренче сызыкта сугышалар да әсир төшәләр. Үзләре теләп түгел, менә камалышта калалар. Шуннан соң инде буш теге тол фрауларга хезмәтче итеп бирәләр, эшләрен эшләп торырга, флигель яшәргә. Менә минем әти фрауның дуңгызларын карап торган. Аңа 35 яшь ул вакытта. Инде үзеп әйтим инде, мин бит операциягә бардым Германияга. Йөрәк акымында мин хирург пычагының ярасы метрда 18 сантиметр. Кайткач Байбулат әйтә, әти син спальный мешок, моннан ачыласың, моннан. Шунда кызык хәл булды. Мин үземнең энемне чираттым. Ул да йөрәк авыруы белән бер палатада жатабыз, нәкъ мин.
алып келермен дегеннен фотосын деп. Нақ мен бойым. 43 жылғы. Әте бетінде 41-де, ана 44-те азат етіледі. Татар шырайлы, көздегі де, сақалы да мен. Ишікні ашқаш, мен көзге де өзімні көрдім шекілді. Ишік ашылып кетті, оны салалар палаткаға. Бұғырар қара қаршы бастық, біраз сәбін әгірі ол. Ләкин менің фантазиямды отыға. Бәлки ол менің інім де болмағандыр. Ләкин бүтін әсә туры келе. Ол бек нәқ менің ауыры мұнда да ебет. Шундан соң мен кетерге тиіш. Қазір менің сәлемәтінім бір аяттым да кетерге тиіш. И түнне оның түгінде аппаратлар байтынды. Қорқыныш қызыл нетен ебет. Яна. Оның жүрегі тұтты. Оны қараватлар бүтін сүлі жүрек. Үйірттіріп алып шығып кеттілер. Нәрсе болғандар мен үшқышқа кеттім. Бәлки ол гендер, бәлки ол инфаркт болғандар. Міне шошындай хәл болды. Бұл деге фрауның малайыдыр деп ойлайсыз мәсінің әтейгіз? Әтей доңызларығына қарап жатпағандыр бетінде, жас шаға бетінде. 35 яшылы керегіп. Шоша фотосын журналда шыққан бір суретін қатыны білен түшкенін. Соны беріп кені қалған. Тонышып та үлгірмедік. Мен шоша фотоны алып қайттым да телевизорға сүйеп қойдым шошылай. Әйтмейм бір нәрседе. Әнелер менің қалыны білшірге келділер, ешін сау қайтқыз, әне кәсілер келділер. Бір заманны көзлері түшті фотоға. Әне келіп қарай да, бұрылып кете, келіп қарай да, әне кәсілер де қарайлар емен. Қатыны да менің қатынға шаған Рузия, мен жеңгәгіздің есемей. Әнеге әйттім білетен тек жатмаған бет, мықылай сорлан. Әне өпкеледі. Әлбәтте енді сіз өзіңізді енді. Мен айтып тұрам әтәні. Бұл бойыным әнекәш деймін. Әлі әнекәш болған, әлі әнекәш болған. Кім білі. Шолай әттір біз аның мұнан артық аралаш алмадық, танышып та кете алмадық деген шекілді міне шошындай хәл болып қалды. Сұрау болып қалды бұл. Сұрау болып қалды. Міне шошындай мажаралар білән қайттық. Аннан әти қайтқаш бір 8 айлап болғай түрмеде отырттылар аны, ол шақты. Аннан соң оқытушылықтан алдылар, енді оқыттылар арбы соғыштан соң 16 жыл стажлары бойынша. Әнеге ұрақ тұттырдылар, күрек тұттырдылар енді, колхозшы болып кетті. Не үшін? Ері түрмеде отырған үшін ме? Үшіндік түгіл. Мәселен, білімлері жетмей жәнәсі. Шындап та бетінде 6 айлық курс бітіргендер, педагогический анда бет. Яки ол 1 жыллық бітіргендер. Білім жоқ. Хариф танырға үйрете алалар. Фәлсәфи білім жоқ. Жиып, тирен білім жоқ. Методикада білмейлер. Нешкіліп әйтімді, наданаваты оқытушылар енді алар. Башлаңғышты. Оқытушы жетмегеш, жіберген 6 айлыққа, 3 айлыққа барып қайталар. Ол түгі Сухамлинскілерін оқымағанлар енді алар, Макаренкілерін оқымағанлар еме. Тәжірибелері жоқ. Неше әтесің? Міне шонда оқытушылар жетмеу арқасында ярым надан оқытушыларда болды. Ләкин менің оқытушыларым бик білімлейді. Татар мәктебі бітірдім мен өзіміздің көрші ауылда. Мен аларны әр вақыт сағынып ескіржам. Алар турында язам мен. Алар бізге университет білімі бергенлер. Дунай біз бір мәктепті, Мүдәрис Ақнам бір мәктеп, Хайдар Ғайнеттен бір мәктептен шыққан кішілер, үшісі де әдәбиет шәп берілген. Математика шәп берілген. Бірсінде бұл қанаты математик, бұл қанаты әдәбиет, сәнғат, спорт. Саппыра чемпионы Федор Семашов, ондан біздің мәктептен шыққан кіші. Міне шындай біздің мәктеп еді. Ол мәктепте менің музыка қазір ашылар. Міне ашырға мені шақыралар. Міне мен экспонат болып шында қайтып отырмақшы бұлар. Насip болсын көруге.
Эфирда язмыш тапшыру. Бүген безнең кунагыбыз Рабит Батулла. Без Рабит әфәнде белән аның бала чагына, шук чагына, рәхәт чакларга шундый күңелле генә сәяхәт кылдык. Мәктәп елларыннан соң, әлбәттә, университет еллары башлана. Авылдан чыгып китү, татар баласы өчен авылдан чыгып китү. Сез бит әле данлыклы Щепкинчыларның берсе. Ничек булды бу? Һәркемнең үз тарихы, менә бу Камал театрының данлыклы плеядалы артистлары арасында сез менә һәркемнең үз тарихы. Сез ничек килеп эләктегез? Дунай, мин Хәмзә Арсланов бер мәктәптә укыдык, бергә гомер буена мәктәпне бетердек. Без Дунай белән Дунай җырлаштырган иде, бийде. Мин гармонда шыңгырдата торган идем. Мин артист буласым килә, игълан чыкты. Нигә Щепкинга Татарстан гәҗитәсендә чыкты да, Дунай белән шунда имтиханга китәргә җыенабыз. Хәмзә безне күрде дә безгә иярде. Хәмзә җырлый белми, бии белми. Музыкаль ишетү сәләте юк. Ләкин аның буе озын иде. Менә bir урынга байтак кеше иде инде безнең. 23 кеше алдылар, бер 150 гариза арасыннан. Хәмзәне дә әйдә ачылыр әле димме? Аның тавышы да юк инде. Аны да алдылар. Ул да бетереп чыкты. Ләкин ул артист була алмады. Артист була алмады, чөнки инде ул күренеп торадыр инде. Дунай менән ничә еллар буена артист. Мин име театрдан киттем. Ни өчен киттегез театрдан? Менә бөтен кешегә йомышкачыларга әйбәт кенә рольләр бирәләр, миңа роль юк. Мин эпизодларда нидәм. Шуннан мин яза башладым инде ул вакытта, яза башладым да, шуннан соң алып кирип китте. Мин үз әдәбият. Бердән бер үз теләге белән киткән актерның киткәне мин генә идем. Ул вакытта берәү дә артист үз теләге белән театрдан китми. Мин театрдан киттем, сәхнәдән китмәдем. Минем драмалар барды, 3-4 драма Академия театрында, башка театрларда да бара. Аннан соң мин артист буларак телевидениедә чыгыш ясыйм. Менә сезнең каршыда да артист буларак та, язучы буларак та утырам. Шуңа күрә минем име теге җирсү дигән әйбер театрга карата җирсү юк, чөнки мин гел халык алдында булгач, ул миңа күрәсен канәгатьлек бирә. Менә шушы театрдан киткәч, сезне әдәбият үзенә әйтик инде үз кочагына алды. Ләкин сез бит режиссурага да кирип китәсез шул ук вакытта. Мин байтак кына спектакльләрдә куйгаладым. Күчмә театрда баш режиссер булып та эшләдем. Кушак театрында баш режиссер булып эшләдем. Телевидениедә да мин режиссер булып эшләдем. Ләкин алар ул үтүче һөнәрләр иде. Үткенче ни алай? Ничек дип әйтим инде, режиссер буларак мин начар да булмаган булыр идем. Ләкин миннән әйбәтрәк режиссерлар бар бит. Миннән әйбәтрәк актерлар бар. Шуңа күрә мин име кыяклау ягын карадым инде әдәбиятка. Анда да хикмәт нәрсәдә. Анда да мин ничек дип әйтим инде, иҗатта үзенчәлекле булырга тырыштым. Кеше эшли алмаган эшкә тотындым мин. Язучы буларак та. Менә сезнең каршыда да китаплар ята иде. 90 китап бүген көнгә чыгарды. 90 китабына 3 том хәзерчә азапламый. Алар име тарихи китаплар, мәсәлән, Сөембикә Казан ханлыгы чорындагы беренче роман ул. Сөембикә. Фәттах язды, Идел Шавагатыр, ул борынгы заманнардан килә, Кытайлардан килә заманны алды. Менә Казан ханлыгы чорындагыга темага язучылар куркып яттылар, шүрләп яттылар, алынмадылар. Ни өчен? Ул Казан белән Мәскәү бәйли. Бүген дә Казан белән Мәскәү бар. Анда бик ассоциатив бүгенге заманнарның мәсьәләләре бар. Шуңа күрә кире сугарга мөмкин. Мин батырчылык итеп менә Сөембикә роман яздым, татарчада, русчада 2 тапкыр, 3 тапкыр басылып чыкты инде ул димен. Менә бу романда фактлар, алар документаль фактларга нигезләнгәнме? Яисә инде күбрәк уйдырма бармы? Уйдырмасы да бар. Мин уйлап килдем дә, мәсәлән, минем бер үзенчәлек төрүнде ул, бәлки.
meniki gene түгел инде. Mesela bir tarih itime yazgaladılar bit Kazan kanlığı turunda da Fülüs Latifi yazdık ala binden soň indi. Ondan soň ne Habibullin Müsaat Habibullin naqim Sümbike turunda da yazdı. Benim imam mesela Sümbike Altın ne Aksak Timir Zahide Tinçürüne bilen Tinçürün turunda romanlar ime. Ataklı büyüşe Rudolf Nuriyev. Onlar barsa da tarihi. Tarihi barsa da evet. Lakin onda bar edebilik. Edebi dokumental. Mene Min Timir Şerif işte Min Timir Şerif. Ol dokument. Lakin ol edebi eser. Yaki dokumental hikayeler diye batadım ben evet. Mında İki Eyvarxan Sümbike'nin bir yazmışı turunda bir az yazıla. Şiber bulgan, diplomat bulgan, batır bulgandan başka yok onun balaş ağı turunda da. Min balaş ağını yazdım. Dokument yok. Kişiler ışandılar. Tenkitçiler de ışandıra dediler. Başka kişiler de şın dokumentlarga negizlenip yazılgan deyip oyladılar. Baksan, onun balaşağı turunda bir de yok. Kazan Hanlığı şurunda dokumental var atlasıyla. Lakin onda Sümbike'nin hılkı yok. Hılk gerek edi. Mene şu logikada onun yazmışı facialı olarak min uyutqını balaşağı tanıp verdim. Hem şunu faciaga getirip jitkirdik biz. Yani logik uçuşta verirler. Bu benim asılımdır belki. Aksak Timir turunda roman çıktı, uzgancıl Kazanıtlarında çıktı. Aksak Timir. O dokumental eser. O dokument, min Sümbike'de de dokumentten gitarga tırışma, bulgan dokumentten gitarga tırışmadım. Çünkü var dokument, var halk hiyali Sümbike, halk beytinde özü taşlayıp, ötemiş bilen manaradan taşlayıp. Evvel bitişinlikte taşlanmıyor. Halk şoşu beytini çıkargan. Üz kulu bilen özün manaradan atkan Sümbike'ni. Ne için? Yavuz İvan'ın kuşağında yatmasın için halkın tilegi bu. Halk şolay koruya tilegen. Halk şolay tilegen. Bunda iki hakikat barlıkka kile. Tarihi hakikat hem edebi hakikat. Min bu beytini de inkar etmedim. Dokumentini de inkar etmedim. Ol manaradan taşlanıp, Kasım Hanlığında manaradan taşlanıp öyle. Mında değil. Mana şu o'zinchalik bu mening. Bir de kızıklı. Mine din temasına kalkılsak, Kur'an ayetleri, tarşa ma'nolari, bular sizning tercüme işleringiz shulay? Hayır. Dinga qarata munosabatingiz sizning. Siz aytdingiz ya, diniy dedingiz. Mana shu diniy tarbiya bola shaqdan o'qib kelam ol. Yeysa mana shu sovet shirlarida ateist bo'lib oldingizmi? Yo'q, men partiyaga kirmadim. Bir qachonda. Kirga qistab taqab, bosh rejissor deb qo'yamiz, partiyaga kirsang, dediler, men aytam boshqa kommunist og'zingni olaysan. Nanik? Kirmadim. Dinni yo'qlashini. Men Allohga ishonam, nishab men partiyani oldim. Men bit partiya qarshısında men namusli. Chunki men Allohga ishongan kelish partiyaga kirmadim. Men Allohni da aldamadim. Men aldarga tirishmadim. Shunga ko'ra men qo'ysangiz qo'yasiz, qo'ymasangiz, sog' bo'lasiz. Meni 50 şada bir chaqirib, obkomga chaqirib söylashdilar, raykomga chaqirib söylashdilar. Nega sen bosh rejissor partiyasiz bo'larga tegish? Men aytam, olaysa, talantsiz yoki partiyalik kishini qo'yamiz. Mening o'ringa. Mana shu shunday mening prinsipim u, maslagim u. Men İslam'ın kanunlarını dik tutup bitirmesem de men Allah'a aşanam. Kıyamet gününe aşanam, peygamberlerge aşanam, ezgi kitaplarga aşanam. Bu benim mana nikah huquqlarga deb mulla chaqira. Shundan etibitali o'qituvchi tan qo'yilmagan emi. Abi chaqirgan endi mulla baqcha ortidan akillarga tegishli kurshi ko'rmasin ekan. Shundan so'ng eti eshitib mullani kelibra
Уктаушыктан куалар. Караңгы түшкәч килерсең, җиннәр. Негизге әйләнгәндә инде бу. Менә шушындый. Сөннәткә утырткан өчен партиядан чыгаралар иде. Баласын сөннәткә утыртканны ишетсәләр, шалт партиядан чыгаралар. Менә нинди кара заманнар килде. Мин ул заманнарны кара заман дип уйлыйм. Мәчет манаралары кичкән кешеләр турында бик күп материаллар җыйдым мен. Яздыгызмы аларны әсәрегездә? Яздым. Нинди әсәрегездә укып балалар? Мин документ яздым. Документ. Кайсы авылның мулласы манарасын ким җимергән, аның язмышы. Кыска гына бик күп чыкты ул. Махсус аңа тапшыра сәргә мөмкин. Ләкин бөтенесенең язмышы фаҗигалы. Бөтенесенең. Шулаймы? Мәчет манарасы кискәннәр. Мәчетне җимергәннәргә име. Ул бит инде ниндидер бер очраклык кына түгел бит инде бу. Ул шулайдыр. Ләкин берсендә бар име. Кайсысының кулысынга шереп үлгән име, кайсы сабан астында калган, кайсы кырылышта халак булганнар име. Бөтенесенеке. Коръанны тәнкыйтьләп чыгышында фаҗига белән бетте. Бүтән гаиләсенә килде бәлә. 7 буын баласына да киләләр. Менә үзе 5 ел аңсыз жатты, күтәремдә булды. Кызы үз үлеме белән үлмәде, оныгы үз үлеме белән үлмәде. Мәсәл нәсел бетте. Бу теге Сатанинский стихи дигән име Сальман Руштиның китабы чыкты. Теге тәнкыйтьне, Коръанны тәнкыйтьләп. Аны ул шуннан кешеләрнең карашына дошар булды да качты үз иленнән. Һәм анда фаҗига. Ләкин бер искәрмә бар. Нусы авылы, исемен әйтеп сөйлим, Нусы авылы кешеләренә сөйлим. Нусы авылы әтнә ягында, име? Фарваз Миңнуллинның авылы ул. Мин машина пешрак Сибиш тәҗрибә алмый Нусы авылында бер заманны күрәм, бер мәчет сыман әйбер тура манарасы юк. Бер кеше урамда юк, тәмәке тартып тора бер абзый. Шушы мәчет кырындагы җирдә. Әйтәм, мәчет дидеме бу абзый? Сәлам бирдек, сәлам алыштык та, мәчет диде. Хәзер нәрсә балалар вакытысы. Берәр хәл булдымы мәчет манарасын кискән кешегә? Кем кисте? Сиби кисте ди. Сибгатулладыр инде ул, име? Әйтәм, бераз фаҗига юк. Аңа бер фаҗига да килмәде үзенә диде. Әмәттән бер хәл диме? 35 елны кара давыл чыгып, үйрмә чыгып, аның йортын алып китә дә, җыракка алып китеп утырды. Мин хәзер носаларның каршында битендә жалганчы булып кала алмыйм. Ул шуннан соң име сыйрын җигеп, шушы бүрәнәләрне ташып киледән җырт салырга ти, мәҗбүр булган. Ул нинди мәшәкать? Шулай. Нинди мәшәкать? Самавыр башындагы чәйнектә төшмәгән була. Менә астан кайрып, гравитациян күтәреп кенә алып киткән бер галамага. Апатка да киткән. Менә бу сиңа мистика. Шул. Мин конкрет исемнәрен әйтеп сөйлим. Бу нәрсә, шуннан соң нәрсә булды? Кеше нәшмидер янда чыгып китте дә юк булды. Бу бердән бер искәрмә. Үзенә бер дә юк, ләкин име Бар мәшәкатьле булган бит инде. Менә шундый безнең дингә карашыбыз дигән шикелле. Бу ун басма чыкты минем Коръан. Суд Гарабстанында 3 тапкыр чыгардылар. Ondan soң үзебезнең дә мәсәлән президент менә Рөстәм әфәнде чыгарган Коръан бу бик матур, бик җыйнак матур. Коръан Ondan соң башка хәлләреннән килгән кешеләр чыгарды. Мин бит үземнең акчам юк Коръан чыгарырга. Хәлләреннән килгән кешеләр, мәсәлән, берәү миңа әйтә: "Батулла абзый, синең Коръанның чыгарам мин ди. 300 меңгә төште ул диме. Сиңа бер тиен акча бирә алмыйм мин ди." Әйтәм, чыгар. Зинһар чыгар. Эй, матур Коръан чыкты шул ибет. Коръанлата ул бирде миңа иметеге. Мин аларны бүләк итеп бетердем. Ondan соң
не үшін Құр'анны тәржіме ете башлады дегенге, Рүстем Яхин деген кіші композитор түгіл. Рүстем Яхин бұл адаш. Ол инженер. Водоканалдағы инженер. Ол артық бай кіші түгіл, ләкин хәлі бар. Әнейімнің заказы зинхар Құр'анны біз аңлайтырған татаршаға тәржіме ет, олым деп әйтті дей. Мен келген бұл. Мен бет ғарапша білмеймін. Сен түрікше білесің дей бұл. Мен алын мен айтам, бұл бек зор іш бет, құт шыққыш зор іш бет. Әлбәтті. Оны институт 10 кіші, 10 жыл, 30 жыл сілерге тейіш бұл ішіне. Мен бір өзім нешіне. Бек ақылы кішейді. Сән әлі үстем. Ол доллар қалдырды да шығып кетті. Ішіңіне башла дейді. Қазір доллар қалды. Ол уақытта міне ол менің Құр'анны тәржіме етіп бітіргенше түп-түгел сағат 9-да 30-шы числода, айның 30-шы числосында ақша кетіреді. Ішің бара ма? Контроль ясайды. Міне шулай барлыққа келді. Рахмет Рүстемге, аның әнисіне. Аллах Тағалада ярдәм еткеніңді сізге күш берген зор қызмет. Ана бүтін менің 10 шыққан Құр'анымда 10 тапқыр шықты бет. 3,000, 10,000 алар барса сатылып бітті. Бүтінісі кіші хисабына шықты. Бүтінісі шындықта ең бірінші Құр'анны шығарды Фәния Хожа Ахмет. Өз ақшасына шығарды. Аңа зор рахмәтләрім. Ондан соң башқалар әрбісі изге іш башқарды. Әлбәтте қабыл болсын, сауабы болсын деп айтасы келе бұл шырақта. Әңгәмәбезне дәвам итәбез. Бүген безнең қонағыбыз күрнекле язучы, драматург, шулай ук җәмәгать эшлеклесе дә, шулай ук режиссер да, актер да дип өстәргә була, чөнки аның тормыш биографиясында мондый юллар да бар, биографиясында актер дигән юллар да бар. Рабит Батулла бездә. Рабит әфәнде, гаиләгез турында сөйләшик әле. Беренче мәхәббәт, гомумән хатыныгыз белән ничек таныштыгыз? Шәхси тормышыгыз турында бер дә сорамадым. Біріншіден, хатын ир кіші ерлерінің компаниясында яки қара қаршы сөйлесіп отырғанда өз хатыны турында сөйлерге тиісті ол. Нишләп алай? Деп ойлаймын. Чөнки мен әгерде хатынымны мақтасам, тартып алырлар деп қорқам. Әгер мен хатынымны хурласам, тегелер сүйініп отырасақ, бізгіні нашар тұрмайбыз екен, Батулла да зығышып яшай екен деп айтасың. Әлбәтте шул. Соңа күрә бұл табу булырга тиеш. Бу тема табу булырга тиеш. Шуңа күрә мин менә Зөлфәт Маликов шагыйрь бар иде. Бер кашында хатыны турында сөйләшмәде. Мин сезгә мактарга кушмыйм бит, хурларга да кушмыйм. Ничек таныштыгыз дип сөйләйм. Ул экономика факультетін бітірген кіші сельхозның, ол сақлық қасысында эшлейді. Менің әзгіне ақшам бар еді, бірінші пьесам қойылған еді Әбу Ғалисина Құршақ театрында. Но все-таки ақша бар. Алырға керем, ол миға не тайында. Миға шады бұл. Санап бере. Санап бере, шады. Кірген сайын миға шүйбу. Әне шул болғандыр баш. Ондан соң енді көрішу белгіледік, әкіріндеп кеттік. Шундан соң енді үйленіштік. 86 жылына никах оқыттық, законлаштырдық. Ләкин аңа қатлы байтаққына 79 жылына таныштық біз. Мен Мәскәүдә Наданнар мәктәбендә ВЛКда укыйдым. Высший литературный курсында Наданнар мәктәбендә. Ни алай дисез? Без аның белән хат алыштык. Мен инде теге мәктәп шул курсларны бетереп кайткач инде мен баш режиссер булып эшләдем. Курс нидә
Тинчурин театры мен бар шағында алынды исемле, ул күчмә театр дип аталады иде име. Шунда без Ташкентка гастрольгә киттек. Менә шулай гастрольдән кайткач, инде сагынып кайттым инде мен аны. Әни килде дә, әнигә әйттем, менә бу синең киленең булыр дидем. Әни каршы килмәде. Кая барсын инде каршы. Шулай итеп без кавыштык. Без менә 40 еллап яшибез инде. Субханалла. Танышлык белән инде адан да артык. Сез ничә яшьтә идегез өйләнгәндә? Өйләнгәндә, беренче хатынга өйләнгәндә мин 21 яшьтә идем, Маржага. Ха, сез 2 тапкыр өйләндегез. Мәскәүдән Маржа алып кайттым мин. Шепкинчеләр училищесында укыган вакытта өйләнеп кайттыгыз, шулаймы? Соңгы елда 61 елда Әйе. кайттык. Ул инде яшьлек хатасы, аның да хатасы, минем дә хатам булып чыкты. Аннан 2 бала, берсе кыз, берсе малай. Инде без килештек тә, әйбәтләп кенә аерылыштык. Аерылышканнан соң 8 ел жүрдем әнигә килен эзләп, татар килене эзләп. Һәм ниһаят менә әнигә килен булды Рузия ханым. Менә кыскача гына шул безнең 2 улыбыз бар. Әйе. Менә беренче никахтагы балаларыгыз турында сорасам гаеп итмәсез? Юк. Алар белән мөнәсәбәтләрегез ничек? Казандамы, алар Мәскәүдәме? Берсе Казанда, яшәштерабыз, малайларда үзара дуслар алар, телефоннан, WhatsApp'tan һәм башка алмаштырып. Кыз Мәскәүдә яши. Үзенең кызы белән инде, минем анаклар белән шалтыратышып торабыз. Бик сирәк күрешәбез инде, анысы бит Мәскәүдә. Илдар белән күрешәбез һәр вакыт. Атнага бер булмаса да, айга 2 я ул миңа килә, я башка дигән шикелле. Балалар үзара дус. Менә балалар тәрбияләгәндә сез телгә басым ясыйсызмы? Чөнки сез татар җәмәгатьчелегендә татар телен яклаучыларның шундый фидакар шәхесләрнең берсе. Милли тәрбиягә, тел тәрбиясенә нинди игътибар бирәсез? Безнең өйдә дәүләт теле татар теле. Менә шуның белән әйтелгән сүз инде. Минем гаиләм ул дәүләт. Дәүләтнең президенты мин. Финанслар министры хатын, җиңгәгез. Полицейский Нурбек. Халык бай булат. Ние полицейский Нурбек? Гел чукып тора бит уларның. Халык өстенә төшә бит бөтен бәла. Әтисе дә ачулана, әнисе дә ачулана. Абыйсы инде без күрмәгәндә шу кыштә дә гәрәде. Менә полицейский шул. Ләкин алар бик дус. Менә сабыйрак чакта шундый хәлләр булгалады инде, шу кыштыргалы иде. Әлбәттә, ул һәр гаиләдә бар. Менә сез Туфан абыйның сезгә атап язган шигырендә татарга 2 татар бирде дигән шул җөмләсеннән чыгып әйтәм. Шуннан да бик талантлы балаларыгыз, бик үзенчәлекле шәхесләр булып үсеп киләләр. Бию, менә бу биюгә мәхәббәт уларның балачактанмы, нәрсәдән килә ул? Без театрга йөридек идек. Алар театрны bütün kişi çıkıp kaçkan şarkıda da uzak hədli qara bitirələr idi. Spektakl. Onların tüzümlülüğü var idi. Trap o. Görəsən şundan kelgan. Ona baletka, operaga yürüydik. Ailə bilan yürüydik. Masih Salimjanov aytadir, yaratam menə balaları bilan teatrga yürügən kişilər. Onlar bir kiləşək bizning tamaşaçımız deyir. Menə min onlar bilan hər vaxt teatrga yürüdüm. Şurəli baletdə deyəsən, məndə başqa türlü baletlər olsunlar. Şundan kilə deyəsən. Şundan kilə deyib oylayım. Ondan sonra o özü getdi baletqa. İkisi də onlar teatral xoreografi училищесini tamamladılar. İkisi də. Birisi klassik boyunca, ikincisi xalq biyu boyunca. Onlar ikisi də biy. Profesör olarak kişisi onun biyunu söylamadı. O kino rejissör. Onun kinolarını siz göre alasınız. Görgen var. Onlar isimler. Prizler de algıladı. Onda var imi. Nurbek indi ol balet bilen şoğlu. Biyu bilen şoğlu. Hem ol koygan spektakellerin hareket bilen anladı. Ol onun
ысулы деп. Эш алымы, әйе. Эш алымы. Нурбәккә инде 32 яшь, Байбулатка 30 тулып килә име, өйләнмәгән әле ансы. Ләкин без менә балетка кируен теләмәдек. Әнисе дә теләмәде. Сорадым, мин балетка барам, әти. Мәйтәм, балет бит ул бик авыр эш. Менә син урман кис, бер агач алырга утырып тәмәке тартып була. Балетта син кеше хатыны күтәреп йөрисең, репетициядә кич белән кеше хатыны күтәреп йөрисең, үз хатынны күтәреп йөргән кешең калмый синең, мен әйтәм. Бик авыр бит ул дигәнем. 3 көн вакыт бирәм, мен әйтәм сиңа. Икенче көнне иртән йокламаган, без йоклап атабыз дачада, сандугачлар сайрый бит. Менә шулай тәрәзәгә сандугач сайраган тыңлап утыра. Мен әйтәм, нигә йокламыйсың? Ойлыйм бит әле. Ойладыңмы син? Ойладым. Балетка китәм диде. Шуннан соң әтисе дә, әнисе дә дип әйтәм инде. Менә ул бит 2 көнгә бер башмага әзерләргә кирәк, туза. Әйе. Менә әнисе бүтән эшне эшләдер. Biz onun uğuşuna süyünədirik. Bik eybət bitirdi, ol qızıl diplomga bitirdi. İndi Baybulat İngiliz məktəbində oxuyan vaxtda abisi qıstadı. İngiliz sin oxutucu olur mu? Ələ tərcüməçi olub işlər gətirirsin mi? Min kinoğa gitar. Olaysa sen eydə mənim bilən. Koreografiski. Onda muzika da kira, onda video da kira imi. Senin kino işinə yerdə mitər oldu dedi. Həm öldürüş işlədi. Baybulat şunu bitirdi imi. Hep kino düşürə, bugün də kino düşürə. Sizin atalarca gururlanı hissi var mı ballarınız bilen? Dürüst yol söylədi. Var, süyünü hissi. Gururluq degen söz bələkəginə nişkitib etində maqtanu üzünə inşallah, işinə alayım. Mənə uyğa qaytıb qısalar biz süyünəmiz. Oldu süyünü şimdi. Baybulat kinotavrdayım, onun iki filmi konkursda jüri. Palavinki degan film, onun diplomunu yaşa qısqa bitirardı. Ondan sonra o abisi bilen bir filmi düşürdü. Var ol nede? İnternette var. Bir yine bir oynatalar. O kızık bir orijinalli film. Sanim minanı. Ondan sonra 17 seriyalık film düşürdü. İstidinin boyunca 17 большая игра деп атала, Россиядағы футбол турында сатирик фильм. Hem onu jırıp çıktı. Aferin. Ana olğa tabi indi dokumental filmler düşürürge jinağı. Kim aytmışlı öz yolunu taba dıgat iş indi. Öz yolu boyunca bara. Nurbek indi şoşu iş bilen şoğullarına çünkü Mung degen aların tiyatro işlep gile. 100 kişilik orun bar bağayından da evetnide kitapxanada. Ol betinde dege altın bitlik yüzü olağan kişi. Altın bitlikni bana verirler deyip de oylamağım. Kiyinme kelgen. Smoking'dan kelgen işler betinde. Ben abuktamın dege krasov futbol giyip sahneye çıktı olayı. Sport giyimi bilen gene. Çıktı da imi totaşa söyleyip girip gitti olayı. Bana ona kızık betel. Bana ol qavşaudan mekaninde sepsek qotarsa jabalaqqa tashlanadı. Sonra şekilde hukukundan mekaninde ol imi totaşa söyledi. Ham şovlatıp bulşaptılar. Eytisine bütün işte totaşa aldı. Mutagururluq. Şulay elbette. Elbette öz sözünü aytabilir. Әтияnisine halkına rahmet etti. Hem altın bitlikni alıp qaytdı. Бик матур, менә шу гаиләгез белән әле тагын бик күп еллар куанып, шатланып яшәргә ясын. Балаларыгыз белән горурланып, шушы сез гомерегезне багышлаган мирасыгыз, иҗатыгыз халык тарафыннан бәяләнә һәм киләчәк буыннарга да барып җитсен иншалла. Чөнки бу күп хезмәт һәм бу зур байлык. Бу зур байлык кайсын гына алма, Коръән булсынмы, тарихи әсәрләр булсынмы, шәхесләргә багышлаган булсынмы, шул балалар әдәбияты булсынмы, алар бөтенесе дә зур мирас һәм зур байлык безнең халкыбыз өчен. Тапшырыбыз ахырында тамашачыларга әйтергә теләгән фикерләрегез бардыр, бәлкем сүзләрегез бардыр. Әйтер сүз бар инде ул. Мәсәлән, kimdir aytgan бәхет нәрсә ул дип. Ул бәхеткә җавапны бирү бик кыен, ул күтәрүчән мөмкин иде.
Mesela Hayvakit özünün bir piyasasında aytadi, aşıgıp işke barı, aşıgıp үйüңe aşkını. Yaratkan işin küte iş kerek imi, ondan soň senin gaýlеңde jalalyk nur küte. Bu da dürüst. Bu da dürüst. Lakin benim için biraz mı nerse diýip aytar edim men. Mene men ömür boyu okutuşu bolup işledim diýseň de ýary bitindi men. Teatral училищеде iş kurs çıkardım, kultur enstitüsünde çıkardım. Şimdi balalarım neyme. Ben ömür boyuna şurlap yaşadım. Bu şakirtlerim, benim balalarım yüzüme kızıllık getirmese yarar edip şurlap yaşadım. Hazır indi men şunday. Men hazır balalarım, benim şakirtlerim alında men onların yüzüne kızıllık getirmesem yarar edip yaşayayım. Bu bəxit mi? Bəxit. Indi tağın birini üstəvirgə eməm kerektir ime. Min bəxitsiz kişi tügün. Lakin min bəxitli dip eytirgə, ağızda oturup eytirgə men şuurluyum. Bəxitinin ketüğü mümkün. Şolay. Allah saklasın. Men de şolay dip oylayım. Lakin mene işim, menin yaratkan işlerim bular. Üyümde menim nur ve jılılık. Anıklar, balalar qasıyına vesiyim. Lakin men to'liqsincha baxtli bo'lar uchun birebir yetishmay. Xalqimning mustaqilligi. Mana bu imi bekini. Bütün narsa bor kibik imi. Mana beyli davlatda yashaymiz biz imi. Men tilar edim Tatar xalqina imi. Şin federatsiya ishirga deyish. AQShdagi neler gibi, onlar her birisi özlerinin konstitusiyası var, bir yerde ölüm cezası verilip, bir ştatta ölüm cezası verilmiyor. Mene biz federatsiyada, Rusya'nın federatsiyasında şuşunday ştat bulurga teyişmiz. Öz konstitusiyası, özünün yolaları, özünün özü yazarga tilegen şerifette bulurga teyişmiz. Öz hujası elbette şolay. Mene mena şol jetmey. Tolu vaqtli bolar üçün mena milletimnin azatlığı jetmey. Qısılganlığı mene bitmek bir şey. Men mene halkıma, balalarıma, bütünümüzge, sizge de federatsiyada müstakil devlet bulup yaşawımızı tileyim. Amin, şolay bolsun. Belkim qaşında bolsa bir şolay bolar degen ümitde qalabız. Rahmat sizge. Rabit aboy, vaqt topib kelganingiz uchun, sirlaringiz bilan, xatiralaringiz bilan bo'lishgan uchun biz sizga sog'lik, salomatlik tilaymiz. Tag'in ko'rishlar nasib bo'lsin deb endi sog' bo'lashamiz. Amin. Amin, shulay bo'lsin. Muhtaram tomoshachilar, biz sizga da zo'r rahmat. Bugungi topshiruvimiz ko'ngillaringizga xush kelgandir deb ishonamiz. Tag'in bir atmadan uchrashirmiz. Esenlikda uchrashing. Sog' bo'linglar.